Хәерле көн. Без Асыл татар балалар лидеры мәктәбенә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Безнең кунакларыбыз Шарапова Миләүшә Рәфхат кызы, Татар федераль милли мәдәни автономиясе башкарма директоры, Сафина Лейсан Наил кызы, Идел яшьләр үзәге директоры. Беренче сорау, Миләүшә Рәфхатовна, сезгә, сез таныштырып китсәгез иде, менә бу Асыл татар балалар лидеры мәктәбе белән нинди максаттан бу оештырылды һәм кемнәр монда җыелачак, кайдан җыелачак, шул хакта. Хәерле көннәр барыгызга да. Мин бераз тарихка күз салыйм. Һәм дә әйтеп китсәм, менә шул чара безнең Яшь татар балалар лидеры мәктәбе ул 2010 елдан башланып киткән чара. Һәм дә инде менә шул елдан бирле ел сайын уздырылып, ел сайын шул чара күп кенә Татарстаннан читтә яшәгән татар балаларын җыя. Быел әлбәттә инде менә тормыш үзенең үзгәрешләрен кертте. Һәм дә инде иң асылда без элек регионнардан килгән балаларны җыйсак, быел инде безнең менә шул чарага Татарстаннан да балалар җыела, Казан шәһәреннән дә балалар киләчәк, Алла бирсә. Инде 120ләп бала булачак, Алла бирсә. Һәм дә инде аларга менә ел сайын тәкъдим ителә торган программа тәкъдим ителәчәк. Анда инде төрле мастер-класслар, лекциялар, семинарлар, төрле уку чаралары каралган. Шул программа тулысынча тәкъдим ителәчәк балаларга. Инде тагын да шунысын әйтәсем килә. Менә әйтүемчә, төрле төбәкләрдән балалар җыела. Мин инде Татар федераль милли мәдәни автономиясеннән буларак әйтәсем килә, менә шул татар балалары күбесенчә инде автономияларда каралган яшьләр белән эшләү комитетлары дип әйтим инде. Менә шул автономиялар алдында актив катнашкан балалар. Һәм дә инде менә шул автономияларма, яшьләр үзәкләреме, алар инде иң актив, иң тәҗрибәле балаларны менә шул чарага җибәрәләр. Һәм дә инде үзләре дә, аннарсын Идел яшьләр үзәге дә ниндидер отбор какой-то сайлау уздырып, үткәреп, менә шундый балалар ләгә инде менә шул Яшь татар лидер мәктәбенә. Инде тагын бер нәрсәне әйтәсем килә. Бар әлбәттә шундый төбәкләр, кем менә балалар белән, яшьләр белән бик әйбәт эшли. Инде бар шундый төбәкләр, кемнең менә ул эш әле на достаточный уровень куелмаган дип әйтим инде. Һәм бар тагын менә шундый төбәк, специально менә ничек дип әйтим инде, остановиться хотел бы, заострить на этом взгляд. Ул Астрахань төбәге. Менә ел сайын инде 2008 елдан бик актив катнашып килеп, бөтен Идел яшьләр үзәгенең чараларында, татар яшьләре көннәрендә, балалар лагерында да. Һәм дә инде монда инде киресенчә, то есть вот механизм наоборот пошел к тому, что менә балалар катнашып килеп, инде хәзер анда безнең автономия булмаганы, инде менә бер ел рәттән башта аларның җирле автономиялары оешты, инде менә бу суббота 23 октябрьдә инде региональ автономия оешып, аларның учредительный конференциялары узды. Һәм дә инде әйтәсем килә, монда как бы вот обратный процесс пошел, и получилось так, что иң беренче чиратта балалар һәм яшьләр явились
первопричиной к тому, что ылылар да уже созрели до того, чтобы создать вот свою такую автономию. Шуңа күрә әйтәсем килә, яшь татар балалар лидеры мәктәбе ул менә шундый, ничек дип әйтим инде, двигатель прогресса получается. Вот. Рахмат. Лейсан Элевна, сіз таныштырып кетсәгез иде менә программасы белән балаларны нәрсәләр көтә, нинди мастер-класслар һәм нәрсә. Гомумән нинди программа? Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Программага күчкәнче минем менә шундый бер быелгы татар балалар лидер мәктәбенең үзенчәлегенә басым ясыйсым килә, чөнки безнең ике лидерлык мәктәбе бар. Берсе балалар өчен, икенчесе яшьләр өчен. Һәм күп кенә кеше аларның исемнәре шул хәтле якын, һәм күп кенә кеше чынлыкта бутала. Кайсы балалар өчен, кайсы яшьләр өчен. Һәм шуңа күрә без менә быел әлеге проектка аерым бер исем кушарга булдык. Аңа асыл дип исем кушылды. Шуңа күрә бәлки киләчәктә аның татар балалар лидер мәктәбе дигән икенчел төшенчәсе төшеп калыр, чөнки бүгенге көндә лидерлык осталыгына өйрәтә торган сменаларда бик күп, махсус проектларда бик күп. Гомумән ул үзенә күрә менә 2010 елда барлыкка килгәндә ул тренд иде. Хәзер бөтен кеше артык лидер, һәм хәтта ул лидерлар шуның хәтле күбәеп китә, алар шул күләмдә кирәкме дигән менә шундый сорау да туа. Шуңа күрә без аның быел исемен үзгәртергә булдык. Программага килгәндә безнең быел аның бит эшләү механизмы ничек иде? Җәй көне безнең аланнарда ял итә торган иң актив балалар менә шушы көзге каникулларда оештырыла торган лидерлык мәктәбенә эләгергә тиешләр иде. Быел безнең җәй көне билгеле сәбәпләр аркасында смена булмыйча калды, ул онлайн форматта гына узды. Һәм билгеле без анда катнашкан 400-дән артык баланың күбесен гомумән күрмәдек, белмибез, һәм шуңа күрә быел да безнең татар балалар лидер мәктәбенә менә шу асыл проектына нигездә 80%-тан артык бала бу беренче мәртәбә килүче егетләр, кызлар. Без дә аларны әле белмибез, алар да әле безне белмиләр. Шуңа күрә алар өчен программа күпмедер дәрәҗәдә адаптация формасында төзелде. Билгеле, монда беренче көннәрдә төрле психологик тренинглар, бу танышу, командада эшләү, үзара алга таба проектларны булдыру өчен аларга менә шундый мөмкинлек бирә торган тренинглар булачак. Без быел балалардан портфолиолар җыймадык. Без киресенчә менә шушы 7 көн дәвамында, ноябрьнең 2-сеннән 8-енә хәтле балалар үзләре берничә проектны булдырырга тиешләр. Ягъни без аларны төркемнәргә җыябыз. Бу рандом формасында теге алдан билгеләнгән төркемнәр түгел, ә менә киресенчә кем белән эләгә һәм балаларга менә шундый бер командада эшләргә кем эшли белә, кем киресенчә менә команда эшендә катнаша алмый, менә шундый үзенчәлекләрне билгеләү өчен һәм алар 1-2 проектны булдырырга тиеш булачаклар. Дебатлар шулай ук оештырылачак, бу гомумән балалар арасында бик популяр, чөнки үз фикереңне әйтү генә түгел, аны яклау, аны исбатлау, аларны менә шушындый теге ничек дип әйтим, дөрес форматта үз фикереңне белдерергә һәм исбатларга өйрәтү, ул үзенә күрә дә бик зур шундый мәктәп. Шуңа күрә безнең дебатлар ел саен уза һәм аларның темалары да максималь рәвештә балаларга аңлаешлы булсын, алар өчен кызыклы булсын итеп сайлана шушындый 10 тема сайланды. Билгеле, инде ел саен безнең очрашулар интерактив форматындагы ниндидер уеннар, билгеле бер ситуациядан балалар ничек чыга белә, аларның күз аллавы әлеге ситуацияләргә, ораторлык осталыгы буенча дәресләр, бәлки дискуссиялар һәм балалар без инде бүгенге көндә төп мәгълүмат алучы ганага итеп барыбер социаль челтәрләрне күрә һәм шушындый бер тенденция барлыкка килде. Блогерлар бүгенге көндә менә нәкъ безгә килә торган егетләр, кызлар, яшүсмерләр өчен алар фикер лидерлары булып торалар. То есть лидерами мнений являются сегодня блогеры. Шуңа күрә менә балалар белән дә әлеге темага сөйләшәчәкбез, ягъни алар өчен кемнәрне атарлар, алар арасында татар блогерлары булырмы, һәм гомумән менә аларга киләчәктә үз-үзләрен табырга, тормыш юлларын кайсы юнәлештә алып барырга, кайсы чыганаклардан алар күбесенчә мәгълүмат ала. Бу да безнең өчен бик кызыклы һәм мөһим, чөнки
хәзер балалар өчен һәм яшьләр өчен үзебез генә ниндидер тема билгеләп, аларны ул программада укыту реаль түгел. Без киресенчә аларның кызыксынуларыннан чыгып, менә шушындый мин менә алда санап узган темаларга төрле форматтагы очрашулар, тренинглар әйткәнемчә, проектлар, сессиялары, воркшоплар көтә. Һәм билгеле инде күпмедер дәрәҗәдә ял, чөнки яшерен батырын түгел, егетләр, кызлар алар мәктәп программасынан читтән ял итәргә тиешләр, гади генә күп кенә менә әтияне хәтта шалтыратып әйтә, җибәрик микән, юк микән, чөнки шул хәтле ардылар, авылга кайтасылары килә, һава суйлыслары килә балаларның дип. Шуңа күрә хәтта андый менә русча әйткәндә запрос бар. Теге гади генә күпмедер дәрәҗәдә ничәдер сәгать гади генә балаларга ял кирәк, һаман сайын аларны теге эшләтү, уйландыру андый формат туры килми. Шуңа күрә безнең дә анда күпмедер дәрәҗәдә ял итү форматы да булачак, уеннар да булачак, чөнки бу егетләргә, кызларга чыннан да кирәк. Әтинләр әйтүенчә. Һәм миңа калса аларның үз фикеренчә дә. Сорауларыгыз булса, рәхим итеп. Рәхмәт. Рәхим итеп. Сорауларыгызга күчик, әй. Хәерле көн, Идел журналы Рәфидә. Минем ике сорау. Әгәр дә менә лидерлар мәктәбенә берәр ата-ана үзенең баласын бирергә уйласа, лаек дип санаса, ул нишләргә тиеш беренчедән, һәм икенчедән сез бит инде мәктәпне онлайн форматта беренче тапкыр уздырган идегез. Бәлки берәр нинди яңалыклар алгансыздыр үзегезгә. Алга таба бу форматта уздыргас әзер булачаксызмы киләчәктә? Андый әтиәннәр хәтта булды, беренче мәртәбә менә җибәрәбез. Хәтта беләсезме, без быел ата-аналар төркеме дигән менә WhatsApp'та бик зур төркем бар. Татар ата-аналары. Һәм без анда менә шушы чакыруны шул исәптән әле бу атна башында гына җибәрдек. Һәм бер ханымнан шундый бер кызык фикер килде. Элек анда бик отборный балалар эләгәдерге. Отборный бала нинди буласың ул? Һәм миңа калса инде татар ата-аналары төркемендә отборный булмаганнарның менә ул бик шундый ничек дип әйтеп, относительное понятие. Без баланы бүген көндә күнеккән, әгәр дә ул сәхнәдән чыга икән, телевизордан сөйли икән, менә димәк, ул менә актив. Мәсәлән, гади генә татар әдәбияты укый торган, рәсем ясый торган, шахмат уйный торган бала, ул актив түгелмени? Һәм бәлки аның күпкә ниндидер кызыклырак фикерләре бардыр, милли үзаң дәрәҗәсе бәлки хәтта югарырактыр. Шуңа күрә без бөтен кеше өчен дә ачык, заявкалар бирү өчен фәкать онлайн форматта Google формасында заявка гына тутырып җибәрергә кирәк. Ягъни безгә анкета тутырылган анкета килсә һәм бу бала ризалык белдерсә, без инде аны алырга әзер, һәм аның кала билгеле инде шәһәрдән читтә урнашкан балалар лагере буларак монда справкалар җыю мәҗбүри. Ягъни бала чынлап та менә шунда ял итү учреждениесына бара ала дигән справкалар җыеп килсәләр, рәхим итеп. Инде онлайн форматка килгәндә без бу проектны түгел, җәй вакытында уздырыла торган Милләтебез хәзинәләре исемле аланына беренче мәртәбә онлайн форматта уздырдык. Чындырысын әйткәндә үзебезгә дә бик авыр булды аның программасында төзү һәм яңадан менә шушы балаларның белән нинди дә булса ничектер һәр даим аралашу форматына күчерү. Чөнки онлайн формат ул менә баланы чынлыкта офлайн күрмисең, күпмедер дәрәҗәдә аның реакциясе билгесез. Мәсәлән, алар бит инде лагерьга килгәндә без 14 көн дәвамында алар белән шушында теге бер гаилә булып, без күпмедер дәрәҗәдә хәтта аларның әтиәннәрне әвереләбез, чөнки аларның нәрсә белән авырганын беләбез, кем нәрсә ашамый, кем кая барырга теләми. Менә гади генә һәр бала өчен индивидуаль булган ниндидер әйберләргә төшенәбез. Ә монда без ул балаларны күрмәдек. Һәм шуңа күрә ул теге татар теле дәресләре, мастер-класслар яңадан нинди дә булса бирелгән темага я конкурста катнашу, я үз активлыгыңны күрсәтү форматында булды. Һәм әлбәттә барлык егетләр, кызларда теге бик активлык күрсәтмәде дип әйтәсем килә. Һәм хәзер дә без алар белән менә фәкать онлайн форматта гына ул балалар белән аралашабыз. Ә менә инде Иделнең проектларында берәр мәртәбә генә булса да катнашкан балалар, егетләр, кызлар, без аларны барыбер беләбез. Теге башка социаль челтәрләрдә һәрвакыт язышып торабыз, хәбәрләшеп торабыз. Без ул балаларны шулай ук теге Instagram, TikTok аккаунтларынан карап барабыз, нәрсә белән шөгыльләнәләр, теге үзләрен ничегрәк тоталар. Менә шундый әйберләргә дә бик игътибарлы булырга тырышабыз. Шуңа күрә онлайн формат ул кызык, ләкин менә балалар белән эшләүдә аның үзенең бер җитешсез яклары да бар. Менә яшьләр белән ул мәсәлән кулайрак онлайн формат, ә балалар белән ул аның авырлыклары да бар.
Әйе. Журналдар үшін яқсын түсініп. Менә бу татар балалары үшін үткәрелә дисез, әйме? Татар балалары татарча сөйләшә дигән сүз түгел. Сезнең мероприятие чараларының күпмесе татар телендә үтәчәк. Һәм татар язучылары, шагыйрьләре белән очрашулар планлаштырыламы? Кемнәр белән? Күренекле. Рәхмәт. Рәхмәт сорауыгызга. Билгеле барлык балаларда монда татарча сөйләшми, һәм без менә алардан анкеталар җыйганда да безнең аерым бер блок шундый сораулар бар. Татар телен белү дәрәҗәсе. Ләкин әле ул балалар ул анкетада 100% дөреслекне әйтеп сала дигән сүз түгел. Кемдер тиге, ой, бәлки мине алмаслар, я эләгә алырмын, алмамын яңадан дип, яхшы беләм дип язырга мөмкин, я булмаса укый яза беләм дип әйтергә мөмкин. Кемдер чын дөресен менә плохо говорю. Күбесенең менә чын мәгънәсендә татар телен белми торган балаларны без үзләреннән түгел, күпчелек очракта әтиеннәрдән беләбез. Чөнки алар шалтыратып, менә бала, менә быел хәтта менә шундый, менә шул татар ата-аналары төркеменнән 10 яшьлек балам гомумән татарча сөйләшмәде. Мин бу әнигә сорау бирәм, әйтәм, сез аңлыйсызмы, 7 көн эчендә без аны татарча сөйләштерә алмыйбыз. Ягъни бу проектның миссиясы андый түгел. Аңлыйм, ләкин шуннан азмы күпме дәрәҗәдә татар балалары белән аралашып кызыксынуы барлыкка килмәсмени. Бу Казанда яшәүчеләр. Без ул баланы әлбәттә алдык. Ләкин программа буенча килә торган кунакларга без бер кашында русча сөйләгез дип әйтмибез. Алар нигездә менә килеп, теге бу бит инде мәктәп укучылары. Ничә кеше татарча сөйләшә, һәм менә балалар кул күтәрә башлый. Теге алар аудиторияга карап яраклаша. Менә моменты белән. Кайбер кешеләр менә принципиаль рәвештә татарча киләләр, сөйләр, аңлыймы, аңламыймы, ансы инде икенчел. Шуңа күрә менә килгән спикерларга без андый таләп куймыйбыз һәм куя да алмыйбыз. Чөнки алар безнең өчен кунаклар. Алар күпмедер дәрәҗәдә менә шу балалар белән, үз фикерләре белән, үз идеяләре белән уртаклашырга килгәннәр, шуңа күрә юк. Программада без билгеле менә шушы смена дәвамында балалар белән бит инде идел яшьләр үзәге белгечләре башкалар эшли. Без алар белән татарча сөйләшергә тырышабыз. Әмма дә ләкин һәр вакытта да килеп чыкмый. Шуңа күрә 50гә 50 булу да ул инде менә безнең өчен югарлык, ләкин һәр вакытта да ул 50гә 50-50гә барып җитеп булмый. Теге яшерен батырын түгел. Шуңа күрә әгәр дә менә сезнең теләгегез булса, килегез безгә 2-сеннән 8-енә хәтле балаларның үзләреннән сорап карарбыз. Кайсылары сөйләшә, кайсылары юк. Чөнки әйткәнемчә, 80%лап өр-яңа балалар, безгә дә аларны башта өйрәнергә кирәк. Чөнки өйрәнмичә алар белән теге эшләп тә булмый, хәтта менә балалар арасында түгел, хәтта яшьләр арасында да бар менә шундый мисаллар. Гади генә быелгы татар яшьләре көннәренә килгән делегатлар арасыннан. Менә бары безнең чакырылган кунаклар арасында ул 7 көн дәвамында яшәде. Менә сез татарча сөйләшмисез, фәлән төбәктән килгәнсез сөйләшмисез. Ул ике кыз җыенып кайтып китте. Мен айтам, не өчен сез кайтып китәсез? Но мы по-татарски плохо понимаем, нам некомфортно, когда вот на нас наезжают. Менә мин сезгә аларның сүзләрен менә турыдан туры әйтәм. Мен әйтәм, әйдәгез менә без сезнең белән аерым теге очрашып карыйк, теге бу бит бер кешенең генә фикере. Монда бит сезнең кебек татарча белмәүчеләр дә бар. Һәм башкалар беренче көннәр алай күңелегезне кайтармагыз. Монда хәтле килгәнсез бит инде, әйдәгез менә. Юк, менә без кайтып китәбез. Ул ике кыз кайтып киттеләр. Бу татар яшьләре көннәрендә булган хәл. Шуңа күрә монда балаларга, яшьләргә бик теге каты кырыс кагылмаска кирәк, чөнки кемнең анда өйдә нинди ситуация булганын, нинди хәл икән без белеп бетерә алмыйбыз. 7 көн эчендә дә без аны белеп бетерә алмыйбыз. Язучыларга килгәндә, безнең менә яшь язучылар белән очрашулар булыр дип көтелә. Безнең Идел Макшарлыгы проектында катнашкан. Әгәр дә безгә тәкъдимнәрегез булса, без ачык, кемне дә булса чакырырга дисәгез, чөнки монда менә 9 төбәк катнаша, алар арасында Әстерхан, Иваново, Новосибирск, Пенза, Самара, Сарытау, Мәскәү, Татарстан һәм Удмуртия республикалары. Шун дөресен генә әйткәндә, менә балалар арасында без хәтта сораштырулар да үткәрәбез. Менә татар язучыларынан кемне беләсез? 2 фамилия аталар, Тукай һәм Җәлил. Ну бу бит инде реаль әйбер түгел. Тукай һәм Җәлил ул бит инде менә тиеш булган өчен генә әйтелә торган сүзләр. Күпчелек менә бүгенге көндә мәсәлән шулык язучылар берлеге составында булган язучыларны алар хәтта 300-дән артык кешенең 2 фамилиясын да атый алмыйлар. Бу чит төбәкләр.
Быйыл менә Татарстан балалары бик күп, хәтта минем менә һәр шундый идея туды, бәлки аларга татар әдәбияты буенча нинди булса берәр тест оештырыргадыр һәм карарга. Алар гомумән менә бүгенге көндә исән булган, актив иҗат итә торган, китаплары басылып килә торган, очрашуларга йөри торган язучыларны укыйлармы, юкмы? Рәхмәт. Кайсы төбәк икәнен әйтә алмыйсызмы? Яшьләр, татар яшьләре көннәреннән кайтып киткән. Әйтәм, Ульян, Рәхмәт. ник әйтмәскә? Нинди Булган хәл. Мин беләсезме, мин әлеге очракта ул төбәктә яши торган татар үзәгенең җитәкчесен түгел, ә менә шушында бүгенге көндә Казанда яшәп, ул 2 яшь кызга менә шулай каты бәрелгән кешегә мин күбрәк үпкәм бар. Чөнки без дә аны кунак буларак кына чакырдык һәм менә мин хәтта ул ханым, ул якынча миннән беразга гына олорак яшьтәге хатын-кыз. Мин әйтәм, ни өчен алай дип әйтте? Аларга кемдер әйтергә тиеш бит аны. Мин әйтәм, син аны үзеңнең миссияң итеп кабул итәсең, ул менә буе җиткән, 18-е тулган, бәлиг булган кешеләргә менә шулай дип каты бирелгән. Аларга бит кемдер әйтергә тиеш. Менә шушындый позиция. Һәм бу бүгенге көндә менә иҗтимагый тормышта үзен бик актив күрсәтә торган кеше. Телевидениедән чыгыш ясый торган, интервьюлар бирә торган. Менә шулай. Ульяновскидан килгән делегатка ничә яшь? 18 яшь. Юк, алар 18-дән узган кызлар. 22, 20 менә 3, менә шундый теге университет бетереп, менә беренче мәртәбә катнашырга килгән кызлар алар икәүләшеп. Ул бит әле монда килә, менә теге билгеле без форумнар оештырабыз анда, башкаларны, төрле проектлар эшлибез. Ләкин менә күз алдыгызга китерсез, Ульяновскидан Казанга килүдә ул бит шушы делегатларның үз җилкәләренә төшә торган финанс чыгымнар. Ягъни кеше кызыксынып инде менә шушында килергә теләк белдергән икән. Димәк, аның каядыр менә ниндидер бер идеясы бар, аның үз аңы бәлки бик кечкенә генә ырлык формасында, ләкин ул бар. Аны менә сүндергә кирәкме, я үстергә кирәкме? Без аны үстергә кирәк дип барабыз. Ләкин менә теге үз арабыздан чыккан кеше буларак кунакка чакырган кешенең шундый позициясе миңа мәсәлән аңлашылмады. Рәхмәт. Әйе. Tamam, bir gene sırao. Менә Иделем акчарлыгында бит инде мисал гына китереп әйтәм, гран-при отучылар гел килеп, очрашалар, мастер-класс оештыралар бит инде. Монда да шулайрак булмаячакмы, берәр лидер килеп, мәсәлән, шулык мастер-класс уздырумы, белмим, сөйләшүме инде шундыйрак әйтеп булмаячакмы? Булачак. Без менә үзебезнең татар яшьләре көннәреннән чыккан оларак яшьтәге лидерларны да Сирин Зарипов, мәсәлән, Ленар Рахмановларны чакырдык, шуңа күрә алардан әле хәзерге вакытта менә сөйләшүләр алып барабыз, теге вакыт ягын җайлыйбыз. Аларда булачак һәм менә шушы татар балалар лидеры мәктәбеннән үсеп чыккан хәтта кайбер кызлар, җегетләр дә бар һәм беләсезме, аларның кайберләре инде бүгенге көндә Казанда яши һәм күпмедер дәрәҗәдә иҗтимагый тормыштан читләште, чөнки югары уку йортларын тәмамлап инде эшкә урнаштылар. Теге бу юнәлеш буенча түгел, әмма дә ләкин һәр даим менә үзебезнең офиска килеп йөриләр, хәл белешеп торалар. Һәм хәтта менә шушы татар балалар лидеры мәктәбендә үскән, Новосибирскида туып үскән Гөлнара Хөснетдинова бүгенге көндә безнең Идел яшьләр үзәгенә әле күптән түгел генә эшкә урнашты. Һәм беләсезме, менә аның ягынан бигрәк тә активлык сизелә, чөнки ул үзе дә әлеге проектта катнашып, апа мин аның менә балалар ничек кабул итә шул ягында беләм ди. Шуңа күрә үзенең бик күп идеяларын да менә программага тәкъдим итте һәм без аларны кертәбез. Шуңа күрә хәтта менә шу проекттан үсеп чыккан кыз да бүген бездә белгеч буларак эшли. Әйе, бармы? Сорауларыгыз. Сораулар булмаса, менә мин сез 9 төбәктән дип әйттегез, әйме, монда сезнең мәгълүматта язылган страны ближнего и дальнего зарубежья дип алар кемнәр, кайсы илләр? Ул өчен дөресен әйткәндә автоматик рәвештә киткән хата, чөнки гадәттә безнең Казакъстаннар, башкалар катнашадыр, ләкин быел коронавирус булу аркасында без гомумән менә татар яшьләре көннәренә дә чит илләрне кабул итә алмадык. Һәм башкалар бу менә автоматик теге рассылкага эләгә торган әйбер, быел чит илләрдән бер кеше дә катнашу көтелми. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы?
Сұрауларыңыз. Рамис, рөхсәт итсәң, хөрмәтле журналистлар, әгәр дә менә шушы проектка килү теләге булса, рәхим итегез, безнең ишекләр һәрвакытта да ачык, балаларның үзләре белән дә аралашып алырсыз. Бераз гына аларның кайда, ничек шөгыльләнгәнен дә күрерсез, бәлки күпмедер дәрәҗәдә аларның менә шу проектлар сессиясендә дә катнаша алырсыз. Рәхим итегез, без һәрвакытта да хәбәрдә, элемтәдә. Рахмәт.